Сибай калаһында балаларның hayatын тулыһынса аса алырлык уку йорттары бик күп. Шуларның береһе Сибай балалар сәнгать мәктәбе. Балалар сәнгать мәктәбенең абруен уның тәрбияләүчеләре һәм укытучыларының эшләрендә һәм иҗатында күрергә мөмкин. Мәктәп укучыларының уңышлары белән горурлана. Шундай укучыларның береһе Мөхәммәтшина Регина. Ошо көндәрдә Алга адым иҗади проектиктәрендә Регинаның шәхси күргәзмәсе асылды. Быел Сибай калаһында һөнле сәнгать буенча белем бирүгә 50 ел тула. Бына инде 3нче ел рәттән безнең мәктәптә һәләтле балаларга ярдәм программасы сектәрендә Алга адым иҗади проекты эшләй. Уның ярдәмендә талантлы укучылар үзләренең тәүге шәхси күргәзмәләрен оештыралар. Шулай ук тәҗрибәле педагогтарның һәм профессионалларның файдалы кәңәшләрен, үгет-нәсихәтләрен алалар. Мөхәммәтшина Регина бындай күргәзмәләрдә катнашучыларның береһе булып тора. Регина Сибай калаһы гимназиясының 8нче Б классы укучысы. Балалар сәнгать мәктәбендә Вера Николаевна Мамыкина итәкчелегендә живопись программасы буенча сыгарылыш классында укый. Был һинең беренче күргәзмәме? Бил минең беренче персональ күргәзмәм. Иң матур хүрәтләрем бunda күргәтелгән. Бер кызыклы вакыйганы һөйләле. Бала сакта мин абайга хүрәт төшерергә ярата торгайным. Шуңа ла минең туганнарым бәләкәй Пикассо йөрәтә башланалар. Күргәзмәле натюрморт, пейзаж жанрларының график һәм һөнле сәнгать эшләре, этюдтар һәм тематик композицион эшләре күрсәтелгән. Уның әсәрләре гармониялы бөтен. Регинаның эшләрендә һөнле сәнгатькә һөйү, яшь рәссамның тырышлыгы, яуаплыгы һәм осталыгы күзәтелә. Алга адым проекты яшь рәссамнәргә мотивация һәм стимул бирә. Тау хәбәр өчен Хамитова Нурания, Идрисова Зөлхизә, Әминева Айзилә.